Ойнас Арысланов яшәгән йорт янына алар барысы да батыр авылдашларын искә алырга дип килгән. Украинада барган махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган Ойнас Арыслановка атап истәлек тактасы кую чарасында яугирнең туганнары, дуслары, авылдашлары һәм төрле хәрби бәрелешләр ветераннары катнашты. Безнең төп максатыбыз шушы сугышның геройларын, аларның исемнәрен мәңгеләштерү. Бездән соң килгән буын. Инде буыннан алмашына барып, бу җегетләрнең нәрсәгәндә баш салганнары безнең һәр вакытта белергә тиеш. Аны буыннан буынга җиткергә тиеш. Безнең төп максатыбыз шулда. Ойнас Арысланов Бугада авылы егете. Махсус хәрби операциягә исә 2022 елда мобилизация белән китә ул. Биредә стрелок булып хезмәт итә. Ойнасга 9 яшьтәге тәнисе Ömürlükке vakillikka köştü, şehirler şehirler batına aynısı. Böyle okuyun, boğadı maktabını bitirip, sabatu onu bitirip, armiya safhanında hizmet edip, koyup türlü şeyler işledi indi. Agara iz gruplar işledi, rayonda türlü şeyler orayı yerini koluna işkiledi, bir işler yerini işlemedi. Kaçıp girmeyimin, varam deyip öz tilevle gitti. Atıka ötkasında eğitip karadım oğlum. Şeysen, öyle barıp durmayısın mı diyegeçten, jogatı minnetin öyle tağın koyucular var. Beni ipteşlere karanlık kilati işçi ol deyip cevap verdim. 2023 елның 19 декабрендә алынган геройларыннан вафат була. Хәрби операция барышында сугышчан бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнә. Ойназыбызның, батырыбызның тормыш юлы, үткәннәре фронт юллары. Ул тирән укып бетермәле китап кебек. Менә төпсез кое кебек. Аңа карап уйлансаң, уйланырлык та уйланырлык. Чөнки бу безнең тарих. Бу безнең бөек, улы, гомерлеккә күңелләрдә кала торган тарих. Чарада Ойнас Арыслановның сугышчан дуслары да катнашты. Төрле хәрби бәрелешләр ветераннары һәм якыннары аны батыр егет, яхшы кеше буларак телгә алды. Син мине онытмассыңмы? Күзәтерсеңме күкләрдән? Гел аралап барырсыңмы караган яман күзләрдән? Ойнас 4 бишлегә укыды. Артык тырышлык белән укымады. Башы бар иде. Аралашырга күп сүзле булмады. Артык сүз әйтмәс иде, ипләп кенә көлеп куяр иде. Мин аны бик исемдә тотам. Һәр җомга сайын бүтән якыннарыма дугалар укыганда, ул минем күңелемдә, аңа да дуга кылам. Рухы шат булсын балакайның. Чара барышында тирән мәгънәле җырлар яңгырады, шигырьләр сөйләнде. Ойнас Арыслановка атап дуга сүзләре ирештерелде. Ул 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Бугада авылыннан Регина Салахова, Актаныш телевидениесе.